Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Барысы да барып җитәчәк. 26 маршрут хәрәкәт схемасын үзгәртте. Яңа һәм заманча Чаллыда 43-нче мәктәптә капиталь ремонт үткәрелгән. Юл хәрәкәтләре кимиячәк. Шәһәрдә Мәләкәс елгасы аша күпер астындагы борылышта хәрәкәт ачылды. Чаллыда санитар-эпидемиологик хәл тотрыклы. Бүген бу хакта эшлекле дүшәмбе вакытында Роспотребнадзор хезмәткәрләре хәбәр итте. COVID-19 пандемиясе башланганнан бирле автокалада 30,737 очрак теркәлгән. Бу республика күрсәткечләреннән 4,6%-ка күбрәк. Санитар табиблар тагын нәрсәләр турында белдерде. Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Җәйге каникуллар әле дә дәвам итә, димәк, шәһәр читендәге лагерьлар эше туктатылмый. Шуңа күрә әлеге алар Роспотребнадзор хезмәткәрләре күз уңында кала. Санитар табиблар әйтүенчә, тикшерүләр үткәрелә. Нашей службой проводятся профилактические мероприятия в виде профилактических визитов. По завершению оздоровительной кампании в ваш адрес, Наиль Гамбарович, и в адрес руководителей исполкома будет направлена информация. Обстановка, Лимуза Рульевна, там нормальная, рабочая? Да, стабильная. Проверяем. Штатная, да. Проверяем, но профилактические меры проводим в виде профилактического визита. Это консультации, беседы. Чаллы мэры Наиль Мәхтиев билгеләп үткәнчә, эссе һава торышын исәпкә алып, азык-төлеккә аерым игътибар бирергә кирәк. На такой жаре все быстро может, прийти в непотребное состояние, поэтому задача ваша до сегодняшнего дня, по статичным по дереву, пока не было никаких происшествий. Просьба контролировать, проверять. Шәһәр башлыгы хәбәр иткәнчә, ныклы контроль булганда гына лагерьларда тәртип булачак. Шуңа күрә балаларның ял итү куркынычсызлыгы мәсьәләсе төрле хәлләргә юл куймас өчен көндәлек контрольдә булырга тиеш. Файзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда Мәләкәс елгасы күпере астында борылыш ачылгач, 26-нчы автобус хәрәкәте маршруты үзгәрде. Җәмәгать транспорты хәзер ничек йөрәячәк, тулырак Айзилә Шәймөхәммәтова сөйләр. 13 августтан рәсми рәвештә 26-нчы автобус хәрәкәте схемасы үзгәрде. Хәзер җәмәгать транспорты Елга порты һәм Сидоровка тукталышларына кадәр барачак. Чаллы халкы арасында үткәрелгән сораштыру мондый маршрут схемасы аларга уңайлымы юкмы икәнен күрсәтә. Я считаю, что намного лучше, потому что иначе прямых рейсов не дождаться на ГЭС. А так очень удобно. Едет вот отсюда на ГЭС, оттуда заворачивается по нижней стороне дороги и на ГЭС, на Сидоровку. Очень удобный маршрут. Удобнее было бы, конечно, если бы он через ГЭС полностью проезжал, потому что с центральной за Мелекеси попасть трудновато. На новом маршруте пока не ездила. Это получится, он до Сидоровки доезжает, да? Надо попробовать. Как вы думаете, удобен ли такой маршрут жителям? Ну, может быть, не совсем удобный, но кто-то подбирает под себя. То есть это как экспериментально, наверное, посмотрим там. Башкарма комитет җитәкчесе хәбәр иткәнчә, аукцион документациясын формалаштырганда, башта ук 26-нчы маршрут Мәләкәс елгасы аша Күпер районында яңа юл чишелеше буенча узачак дип каралган. Автобус по пути следования из Нового города в сторону поселка ГЭС будет заходить на новую развязку, разворачиваться под мостом, выходить обратно на проспект Набережно-Челнинский и поворачивать на Сармановский тракт. И дальше будет продолжать движение по своему маршруту. Җәмәгать транспорты түбәндәге схема буенча хәрәкәт итәчәк. Ит комбинаты тукталышы, Мәләкәс аръягы, Зяб, Тынычлык проспекты, Вахитов проспекты, Шамил Усманов урамы. Кире юнәлештә маршрут Шамил Усманов урамы, 51-нче комплекс, Чулман проспекты, Тынычлык проспекты, Сарман тракты, Гостев проспекты, Ит комбинаты тукталышы буйлап узачак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Шәһәрдә Мәләкәс елгасы аша күпер астындагы борылышта хәрәкәт ачылды. Исегезгә төшерәбез, төзелеш узган елның көзендә башланды. Бу юл чишелеше Бумажниклар микрорайоны һәм Үзәк тукталышлары арасында урнашкан. Юл өлеше 2 полосалы. Һәр якка берешәр юл. Моннан тыш җәяүлеләр өчен тротуар да төзелгән. Толырак безнең материалда. Движение объявляется открытым. Традиция буенча яңа юл буенча беренче булып зур сыйдырылышлы йөк машиналары һәм автобуслар колоннасы үтә. Ярчаллы проспекты Чаллыдагы төп магистральләрнең берсе. Ә күпер янындагы участок Бумажниклар микрорайоны тукталышы районында борылганда юл транспорт һәлакәтләре күп була торган урын булып саналган. Пытаясь проскочить, машины выезжали на встречные полосы, происходило столкновение. Это место концентрации ДТП. И второе, прямо на мосту, перед мостом, люди, движущие с поселка ГЭС или с нового города, в целях сокращения пути могли просто через сплошную двойную развернуться и тем самым создавая аварийную ситуацию. Здесь было самое опасное место концентрации ДТП. Как говорят, игра в рулетку. Игра в рулетку закончилась. Сегодняшнего дня можно будет безопасно развернуться на этом участке дороги, ехать в микрорайон Замелекеси. Мәләкәс елгасы аша күпер астындагы борылыш авария куркынычын киметергә тиеш. Сарман трактына алып баручы юлның озынлыгы 700 метр тәшкил итә. Монда шулай ук яңгыр канализацияләре, яктырту баганалары һәм башка күп нәрсәләр урнаштырылган. Җәяүлеләр өчен тротуар каралган. Мы здесь мечтали, чтобы здесь была пешеходная дорожка, потому что связей много. Поэтому с удовольствием большое спасибо, что дорогу все-таки построили. Мне кажется, это намного удобней. Сейчас будет меньше аварий, меньше опасных ситуаций каких-то. Хорошее решение. 20 августта Мәскәү проспектының дәвамы булган юлда да хәрәкәт ачылыр дип планлаштырыла. Азилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда ачылган тагын бер мөһим объект 43-нче мәктәп. Бу мәгариф учреждениесендә агымдагы елда капиталь ремонт үткәрелде. Кабинетлар яңартылган, сыйныфларда медиа экраннар һәм 15 миллион сумлык башка җиһазлар урнаштырылган. 43-нче мәктәпкә 38 яшь тулды һәм бу мәгариф учреждениесе тарихында беренче шундый масштаблы үзгәрешләр. Укучыларның иминлеге өчен 50 видео күзәтү камерасы сак пункты урнаштырылган. Укытучылар әйтүенчә кабинетлар тулысынча яңартылган. У нас все новое, мебель новая, парты новые, окна новые, двери. То есть все полностью, все под ключ сделали, даже оборудование новое. Раньше у нас были совершенно другие кабинеты, другие. Сейчас сделали и покраску стен, и переделали все двери, и все перегородки новые, новая мебель у нас, новые окна. Батареи нам заменили, поэтому очень красиво, конечно, мы очень рады. Сама школа, как она яркая стала такая. Раньше она была не такая красивая, как сейчас. Ә менә 11-нче спорт мәктәбенең волейбол командасы спорт залының яңартылуына шатлана. Спортчылар киләчәктә дә монда күнегүләр ясый алачакларына өметләнәләр. Моның өчен шартлар тудырылган, димәк, җиңүләр күбрәк булачак дип ышана кызлар. Тут комфортно, тут много места. Можно подавать подачу с аута, это очень удобно. Раньше спортзал был так себе, потому что было покрытие и порванная сетка. Сейчас намного все лучше и лучшее покрытие, не скользит. И думаю, сетка тоже будет хорошая. Условия тоже были так себе, потому что когда стоишь, например, ноги скользят, и тогда плохо получается принимать. Мәктәп коридорлары мотивацион язулар белән бизәлгән, гардероб белән бирү учреждениесенең башка өлешенә күчерелгән. Шуның хисабына ул яктырак һәм иркенрәк булган. Быел Чаллыда барлыгы 8 мәктәп һәм 7 азык-төлек блогы капиталь ремонтланган. Азилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Завтра в школу! Вот что мне нужно! Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход! Мне нужно все! Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Продсклад «Победа». Луковые кольца Red Snacks 200 грамм 49,90. Напиток газированный Twins Кола 2 литра 68,90. Все нужное по низким ценам.